Яңа ғасыр телерадио компаниясы тамашашыларына матур сериаллар, яңа кинофильмнар белән гел сөендереп тора. Яңа елга тагын бер бүләк әзерләнде. Нинди бүләк ул дисезме? Әмма монысын инде башваткыч тапшыруында белерсез. Шуңа күрә яңа ғасыр телеканалында калыгыз. Исәнмесез, мөхтәрәм кунаклар, хөрмәтле телевизор караучы тамашачылар. Бүген башваткыч тапшыруында кунакта менә ул бәхет дип исемләнгән мюзиклда катнашкан эстрада артистлары. Аларның үзләре белән якыннанрак танышыбыз иде. Беренче кунагыбыз эстрада артисты, пародия ustaсы Алсу Фарахшина. Икенче уенчыбыз Татарстанның атказанган артисты Илназ Бах. Һәм инде өченче катнашучыбыз эстрада артисты Лейна. Хөрмәтле уенчылар, башваткыч уенын башлап җибәрәбез. Уенны башлаганчы инде гадәттә башваткыч уенының кагыйдәсе белән танышып китәргә кирәк булачак. Менә бу экранга шакмаклар килеп чыга. Шакмакларга 21 сорауның җавабы яшерелгән. Аның инде сорауы миннән булачак. Җавабын мин сездән көтәчәкмен. Шунысын да әйтеп китәргә кирәк. Башваткыч уенында гадәттә бер авыр сорауда кулланыла. Әгәр дә сез авыр сорауның җавабын табасыз икән, 2 бал була дигәнсез. Башваткыч уены менә шул ягы белән дә үзенчәлекле бит әле. Бу уенда катнашкан һәрбер уенчы бик матур һәм истәлекле бүләк белән бүләкләнә дигән сүз. Бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа ғасыр телерадио компаниясе әзерләде. Рәхмәт тәйдаларга. Һәм инде әлбәттә башваткыч уенында иң күп бал җыйган уенчыбыз башваткыч уенының җиңүчесе булып таныла. Һәм уенның кагыйдәләре буенча җиңүчегә супер уен. Супер уен иң беренче. Супер уенны тәкъдим итәбез. Әгәр дә сез супер уенда катнашырга теләк белдерәсез икән һәм шушы супер уенның соравына дөрес итеп җавапты яңгыратасыз икән, менә бу очракта өр-яңа автомобильне сез үзегезнең тарафларга җилдереп алып кайтып китәсез дигәнсез. Минем белән кайтасызмы? Әйе. Күреп торабыз. Инде уенчыларыбыз әзер. Шуңа күрә кичектермәстән уенны башлап җибәрәбез. Беренче сорау сулдан уңга. 15нче сан 3 хәрефтән торган сүз булыр. 20 икенде иксез шиксез сүзләре белән бер тамырдан булган сүз. Ничә? Юк. Әйдә, бераз гына ярдәм итәм. Бу бер сан бу. Сан, гади генә. Ике. Төймәгә басып чыгабыз. Лейна. Молодец. Җавап? Ике. Ике җавап дөрес. Бал сезнеке. Молодец. Без бүген сөйләшәбез мәхәббәт үч пишмагы турында. Мәхәббәттә гадәттә икәү булырга тиешле. Нишләптер менә өченчесе килеп кушыла да, аяк чала башлый, бөтен дөньясын бутап, әвеш-төвеш китереп, гомумән Ник син миңа карап сөйлисең син? сөйләмим, чөнки сездән ишетәсе килә нәкъ менә шушы теманы куерткан, кузгаткан мюзикл турында фикерләрне. Булай дөресен әйткәндә, ул мәхәббәт белән бәйле, әлбәттә, мәхәббәт турында, менә Хыял турында. менә Лейна һәм безнең инде ул Лейла ролен башкара, Алсу Фарахшин Сания, без инде бер авыл кешеләре, Арча районының Курсавыннан яшь кенә бер кызның бик җырларга теләге булу сәбәпле, шушы яңа ел тамашасына ләгәсе килү сәбәпле, ул инде авылдан бөтен теге тырышлыгын куеп, авылдан чыгып китә Казанга. Аның яратып сөйгән җегете кем әйтмешли, аны шатып җиргән җегет инде бер нәрсәгә карамастан китеп бара аның артыннан авылга. Бу Казанга. Бу инде гади авыл егете, тракторист. Шуңа күрә инде Әмин авылның клуб мөдире булып эшлим. Бөтен әйберне булдыра белгән, шундый олырак яшьтәге, шундый ялгыз гына хатын. Үзем инде һәм инде бөтен авылны үз кулына тотып тора, һәм инде яшь шибәр тракторчы шундый баһадир егеткә гашыйк булам. Һәм инде үземә шуннан башлана инде. Бөтен серләрне сез беләчәксез Яңа ел төнендә, Яңа ғасыр каналында игътибар белән күзәтеп барыгыз, мөхтәрәм тамашачылар. Уеныбызны дәвам итәбез. Алга барабыз, чираттагы сорау өстән аска 7нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Музыкаль комедиядан
кыскартып ясалган сүз. Мюзикл? Мюзикл әлбәттә. Молодец, Молодец. Мюзикл дигәннән бу проектның идея авторы кем, режиссеры кем, кемнәр эшли? Монда команда бик зур, Рафил. Монда беренче режиссер. Монда кемдер әйтик инде менә клип өлеше буенча җаваплылык тота инде. Кемдер менә шушы именно фильмның эштәлеге буенча режиссер шулай инде. Аның менә инде клиплар буенча безнең Рамилә дигән кызыбыз режиссер. Фильм буенча безнең Илдар Каримов. Гоман алганда әлеге шушы эштәлекле шушы фильм мюзиклның аның авторы да буларак та Илдар Каримов. Шулаймы? Бөтен җитәкчеләргә хәтле безнең белән баралар. Безне тикшерүдән түгел, менә бернинди булса кыенлык килеп чыкмасын дип, мәсәлән, без менә бардык, кайттык инде Курса дигән авылга, Арча районында шулай бит инде. Анда инде иң беренче анда безне класс җәеп авыл халкы көтеп торды инде, менә ничектер теге гел Сабантуй сыманрак инде. Клублар ачык, халык бар, менә шулай иттереп инде. Анда ашату, ишертү дисең инде. Аннан соң инде менә мин инде тракторист ролендә уйнагач, миңа бер бик кыйбатлы трактор бирделәр, малай. Ул тракторның бәясе әйтеп бетергесез. Шуның хәтле мощный. Салкын булуга карамастан да һәр вакыт бик суык иде. Бик суык була урамнарда төшергәндә чисти менә без аны бер аратнан гел урамда гына төшердек. Анда аларның кызыклы моментлары булды. Моны иң авыр миңа булгандыр мен. Шулайдыр, син гел идеяң дип пишкырында. Урамда салкыннарда төшерсәләр дә бүгенге тапшыруда буларның күңелләре җылы. Шуңа күрә җылы әңгәмә белән тапшыруыбыз алга таба дәвам итә. Күчәбез чираттагы сорауга. Өстән аска 3нче сан 5 хәрефтән торган сүз синонимы кирәк булачак. Көрәш, ярыш һәм тагын бер сүзе бар. Син бик зорга китәсең. Конкурс дип җибәрсәк тә була. Илнас, бәйге, җыр бәйгесе дип әйтәләр менә мәсәлән, җавап дөрес булсын. Рәхмәт. Мюзиклда үзенә күрә бер төрле көрәш бара. Мюзиклның үзендә. Шулай да менә бу мюзиклга килеп эләгү кирәк бит әле. Монда да үзенә күрә бер төрле бәйге сыман, көрәш сыман, кастинг сыман оештыру эшләре булгандыр. Гомумән ничек килеп эләктегез? Без кастингны оештырдык. Менә шушы ике кызны алдым. Ирәнеп кенә бетте гелнас төшергә, мюзиклда бетеп китте. Бер дә күз уңыннан җибәрмәгез. Мюзиклны әлбәттә Яңа ел төнендә бергәләп карыйбыз. Алга барабыз, сулдан уңга 5нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Тахир Зөһрә, Йосыф Зөләйха, Хөсрәү вә Ширин. Менә шушы һәм Мәҗнүн. Ләйлә Мәҗнүн. Илназ, бах, тибәгә басты, җавап яңгыратты. Җавабы дөрес. Мәҗнүн һәм Ләйлә. Бер-берсен үзелеп сөйгән, инде легендаларга кергән, тарихларга кергән матур парларыбыз бар. Әлбәттә, күбесенең менә мәхәббәт тарихы бик шундый яхшы тәмамланмый дип әйтик инде. Менә бу очракта, бу очракта мюзикл очрагында ничек менә бу өч пишмак ничегрәк кайсы юнәлешкә таба барып чыга? Әйтсәк бит инде, ярар бу шулай булды икән, булай икән дип уйлыйлар инде. Аның һәр вакытта да дөресен әйткәндә, шундый миңа теге киноларда яхшы ахыры гел ошый менә теге начар тәмамланмасын инде. Әгәр дә инде действительно алар берсе яратып, берсе очратып җырлыйлар икән инде, теге нидер үлем җитемнәр белән, хавыф хәтерләр белән. Икенче бу киноларда нәкъ шулай, безнең инде ул татарларда дөресен әйткәндә, алай итеп булырга да тиеш түгел, начар әйбер белән. Бигрәк тә Яңа ел төнендә. Тем более, ахыры бик әйбәт һәм бик күңелле битәчәк. Кемнең кем белән калачагы Хорошо, икесе мин менә кала. Шибездән бер шуна ясый. Менә карыйбыз инде, көчле шундый авыл хатыны җиңеп чыгачакмы? Инде теге Или шундый теге җилбәзәк. Паштальон кызымы. Быелгы Яңа ел төнендә 3 пишмак ашый. Менә шушы мәхәббәт 3 пишмагының кайсы якка барып чыкканлыгын бергәләп карыйбыз, Алла бирсә. Барабыз алга, өстән аска 1нче сан 4 хәрефтән торган сүз. Табышмак әйтәчәкмен, аның җавабын табырга кирәк булыр. Ишектән кергәндә сузылып яткан. Лайна. Итек. Син бик якынайдың, яңгырашы буенча да җавапка. Ләкин бу әле дөрес түгел. Идән. Илназга, бу балсыга.
әлбәттә җырларда да шактый гына җырлана, шулай бит име? Бас әйдә мөгелсем, идәннәре бөгелсем дип. Әйе, теге сындыр идән тактасын, сындырсаң идән тактасын, кияү төлер акчасын дип. Менә юкка гына җырларда җырламый торгандыр инде. Әлбәттә ничектер теге булар бию, барысы да бию такмаклары бит инде. Менә бию дигәннән мюзиклда да бию өлешләре шактый. Безнең бию өлешен күбрәк әлеге шушы бию белән шөгыльләнә торган яшь кызыбыз Ләйлә шөгыльләнә барысы да. Ул оештыра. Минем вакытым юк, мин тракторда биеп җиргә. Минем дә вакытым юк. Мингел коядыр бии миндән дә. Урамдамы, кайдамы? Тегендә Ләйлә, монда Лейна. Гомумән, менә биюне сиңа таба аудардылар бит инде. Шакша үзең кайсы биюләрне яратасың менә? Заманчамы, шәрәп биюләрме була бит шундый теге. Хәзер инде TikTokта да биюләр, анда да бии. Мин үзем бәләкәй чактан ук татар биюләрдәге биедем. Театральный училищеда укыганда бальный биюләрдә биедем мин. Мин үзең кайсы яклардан таныштырып кит әле? Күпмарадан сәлам. Мин монда инде җиңмәсәм, мин ачуланмам. Шуңа күрә сорауга җавапны итек дип яңгыратып торды. Итекләрен искә алгандыр шушы мизгелдә. Яхшы ярар, димәк, биюләр синең тормыш тадагым бар. Әниемнең исеме Ләйлә, аңа зур сәлам. Минем аның исеме Ләйлә образда, әнисенең исеме. Минеке Сония, шулай әниемнең исеме. Менә бит ничек шулай туры килгән име? Бу туры килде, бу беренче хисап булмады. Гаиләләрегезгә сәламнарны җибәреп калыйк әле. Ассаламу алейкум. Алга барабыз, сулдан уңга икенче сон, 5 хәрефтән торган сүз, татарчасы кирәк булыр. Идарә итүче, директор. Мөдир! Җавабы дөрес. Мин беренче әйттемме? Кызганыч, әлбәттә, алсу тимәгә беренчерәк басып өлгергән иде. Шуңа күрә сез җитезрәк басырга тырышыгыз, ярыймы? Менә мөдир дигәннән алсу сөйләшәбез инде синең белән бу мизгелдә. Шуннан да бу сорауга инде мин җавапны шәхсән синнән көткән идем. Син мюзиклда клуб мөдире булып хезмәт итәм. Ничегрәк анда, ничек синең эшчәнлек бара, клубың зурмы, клуб Аллага шөкер бик зур, барысы да килеп тулдылар. Без әйтүгә килегез әле дип, бик чиста, бик матур, һәм инде чынлап та теге яңа ел киченә әзерлекләрне, шушы сәхнәләре матур бизәп куйдык. Барысын эшләп куйдык инде без, барысын эшләдек, барысына булдырга тырыштык. Инде ул теге сельсоветлар да булыша бит инде авылда, теге ул бит инде яшерен батырын түгел, авылда инде спонсорлар да бар бит инде. Иганәчләр җитәрлек шулай. Үзенчә булышалар инде. Менә әйбәт форсаттан файдаланып сразу рәхмәтләрен дә җиткерик әле. Дисезне курса авыл халкына бик зур рәхмәт. Шуннан соң инде менә шу сельсовет председателе Рамзия Рамазановага аеруча зур рәхмәт инде. Гел үзләренең балалары шикелле, бөтен команданы гел үзләренең балалары шикелле туганнары кебек менә алып кереп ашатып инде шушы авылның инде башлыгы Рауф абыйга да аеруча зур рәхмәт. Шуның хәтле теге иң кыйбатлы техниканы миңа тапшырган өчен. Аерым рәхмәтләрне әйтеп сәламнарны җибәреп калабыз. Тагын калган әле. Аннан соң инде безне менә шулай иттереп без көне буе бит инде урамда да төшереп карадык, әйтик инде клубта да төшердек име. Аннан соң йортка да барып төшердек инде, капка төпләрендә дә урамда салкын. Инде без бит инде һаман сайын теге кемдер чәй ичеп, кемдер ашап кына йөри алмый. Безгә инде аеруча шу столовыйда тәмлек итеп әзерләгән шушы апаларга, пешекчеләргә бик зур рәхмәт. Өстәлләре сыгылып торадыр. Действительно менә шуның хәтле кереп, аннан ашаганнан соң инде тагын чәсе килеп тора малай. Менә бит. Менә аларга да сәламнарны җибәреп калыйк әле. Инде фикеребезне шулай да дәвам итәбез алсу синең белән. Менә клуб мөдире булып эшлисең син инде шушы мюзиклда. Клуб мөдирләре гадәттә җырлыйлар бит инде алар. Җырламаган кешене куймыйлар. Сәләтле кешеләрне куялар, сәләтле кешеләр. Башваткыч тапшыруына һәм башваткычның тамашачыларына берәр иҗади номер әзерләп алып килгәнеңдер инде. Бөтенебез бер белгән җырыбызны рәхәтләндереп шушы бәйрәм кичендә башкары гелә. Саргаямын сагышларга, сәгать сайын сагынам. Сиңа сәлам әйтергә дип акышкана тагына. Сандугачлар үзелеп сайрый, минем сагышлар моны. Барсыннар әл яныңа, бирма акышлар моны. Сандугачлар үзелеп сайрый, минем
sağışlar mını, varsınlar en yanına, vurma okuşlar mını. Eydirge güne kıymışsın sinde, süyesin bilem. Süyüğünü yazıp jiberesimiz adı bilen. Sandıqaşlar izlip sayrı, benim sağışlar mını, varsınlar en yanına, vurma okuşlar mını. Sandıqaşlar izlip sayrı, benim sağışlar mını, varsınlar en yanına, vurma okuşlar mını. Süzsüz anlaşa, sinde anlayırken. O kuşlar tereze kopsa, aş terezengini yirken. Sandıqaşlar üzülüp sayrı, benim sağışlarımını, varsınlar el yanına, vurma o kuşlarımını. Sandıqaşlar üzülüp sayrı, varsınlar en yanına, vurma okuşlarımını. Sandıqaşlar üzlüp sayrı, benim sağışlarımını, varsınlar en yanına, vurma okuşlarımını. Varsınlar en yanına, vurma okuşlarımını. Алсуның дәртті жырларына артистарда түзіп тұра алмады. Хәтта секіріп, бей-бей қол шаптылар. Һәм әлбәттә бізде, өзіміз де бір балны тапшырайық Алсуның өзіне. Рафи, мен айтам юққа ғана клуб мөдире етіп қоймағандар. Міне бит, ничек туры келіп тұра. Міне бит, халықны шаққат тұра, хәтта сізде түзіп тұра алмады. Тапшырыбыз алға таба давам етем. Шираттағы сұрауға көшәбіз. Сулданонға 16-шы сан 3 харифтен тұрған сөз. Мұса Жәлил поэмасынан үзік Алсу енді басып та қойды. Мен аманда Мұса Жәлилге ештен сразу жырларым сіз шытып йөрәгемдә, ил қырында шешек атығыз, күпме булса сездә көч һәм ялқын, шул кадәрле җирдә хаккыгыз дигән әйбер килеп төште. Килеп төште, җавабына килгәндә? Җыр. Мантик бар әлбәттә. Синең фикереңдә, сүзеңдә тик әлегә җавап дөрес түгел. Шуңа күрә поэманың бер үзеген тыңлап үтегез. Тимер Булат менә шушыны ташучы бригадир кыз Фәйрүзә. Тимер Булатның үзәген шушы Фәйрүзә өзә. Алсу, тимәгә син бастың? Таш түгелме? Таш түгел шул. Тимәгә баста җавапны яңгырат. Син тимәгә катты басканчы, үтемләргә китеп, ныгырак итеп басып кара. Менә янсынчы. Ва, һәм җавап? Хат! Хат әлбәттә. Лена, син инде почтальон кыз, шулай бит? Әйе. Гадәттә почтальоннарның бит инде махсус сумкасы була. Минем дәгем баранда. Шулаймы? Әйе. Шуны асып йөрдең инде. Шуны асып йөрдем. Авыр ул, зур. Үзем хәтле. Шулаймы? Әйе. Тагын нәрсәләр эшлисең син бу мюзиклда? Шун аны кызыктыра. Ничегрәк итеп? Мин бер нишләмим, миңа үзләре шулай кызыгалар инде. Яшьлек бит ул сөйкемле, яшьлек бит ул бер кайчанда китмәс шикелле. Шулаймы ни? Менә бит клуб мөдирләреннән нинди искитмәле сүзләр чыга. Клуб мөдире дисәң дисәң дә. Шигърият белән яшәбезме, күрдегезме? Яшәбез, шушы шигърият дулкынында, шушы югары күңелле нотада тапшырны алга таба дәвам итәбез. Чираттагы сорау Сулданонга 10-нчы сан 5 хариф. Табышмак әйтәм, табышмакның җавабын табырга кирәк булыр. Карыйм да күрәм, борылам да көләм. Күзге. Күзге. Җавабы дөрес, бал сезнеке.
Кызлар әлбәттә бу атрибутны бик яраталар инде. Инде менә шуннан да командаға килгәндә визажист, гримерларны да аерым бер искә алып китәргә кирәктер, шулай бит? Безнең белән Юлия Акимова дигән визажист ЦНВның йөрде безнең белән һәм инде безне матур айтып, чәчләребезне ясап, бизәндереп, гел үзебезне карап торды. Аларга бик зур рәхмәт. Менә тагы да гүзәл, тагы да матур артистларны күрәсегез килсә, мөхтәрәм тамашачылар, музыканы карагыз дип әйтәсе килә. Алга барабыз, өстән аска 4-нче сан 5 хәреф. Кулларны җылыту өчен ике башы ачык калдырып, мехтан тегелгән әйбер. Менә бу әйбер инас тракторда да бар, хәтта шушы ук сүз белән әйтелеп йөртелә. Тракторның двигателе белән, менә шушы коробка өлешен тоташтыру яки айыру өчен рычаг җайланма. Цепление. Мотор. Шакмаклар саны буенча туры килә. Килә. Кузгалып китәр өчен кирәк бу җайланма. Сцепление булай инде ул. Ну, сцепление. Туры килмәй бит. Кулга кияләр. Ике башы да ачык. Муфта. Муфта. Конечно. Муфта. Алсу басызлык. Муфта. Конечно. Син монда Илназ Бах, а син анда мюзиклда Илназ. тракторчы. Илназ. Тракторчы Илназ. Илназ. Үзем дә мин теге әнисем дә, әтисем дә түгел, минем үземнең исем. Да, Безгә бердер әйтте инде Мин ул. шул хәтле сөенде. Беренчедән чиратта миңа инде теге шушы очрашкан вакытта фотографиясын күрсәттеләр. Менә шу нидә була ди. Мин бик сөенгәнем. Действительно бик теге авыл бөтен колхозда да була торган техника түгел. Чөнки бик кыйбатлы техника. Трактор турына үзенә килсәк, ул гел менә ни инде гел компьютердан гына эшләнгән дип әйтергә, эше җылы. Менә алар кемнәрдер анда урамда инде драйверларны чыгып йөргәннәрдә мин тракторда утырам, миңа рәхәт. Безне дә йөртәле ул. Ай, утыртып җиртем ядрак шунда күңелләр шунда. Үзен трактор йөртә беләсең инде Илназ? Беләм, Аллаһ шөкер, ансы инде аның Белән проблема булмады аның. Чынлап та утырттылар да Илназга. Башка артист утырткан булсалар, бәлки берсе йөри дә белмәгән булыр иде. Бу ничек бар, борды да утырды. Жоқ, ул нормально. Анда аның әллә нәрсә нитәсе дә юк, анда урлыгы да юк. Чөнки тракторист егетеңә сәлам әйтәләр, сиңа бигрәк нык. Менә ул Илнур дигән җегеткә дә бик зур рәхмәт. Ул үзе бригадир анда, үземнән шу тракторның хуҗасы. Мин теге авыл буенча трактор белән чабып йөрим. Миңа бөтен кеше авылдан сәлам бирәләр. Теге алар мине Илнур утыра дип уйлар. Аннан соң инде аңлап алдылар. Аннары кайсы өйдән телефоннан төшерә, кайсы тәрәзәдән төшерә, кайсы капка төбеннән чыгып төшерәләр инде. Ана ул трактордан килеп төшүләр дә булды. Менә шундый моментлар да бар. Кызышын дип сөйләмә ди. Юк, сөйләмәдек түгел инде. Шундый әйберләр бар. Кызыклы мизгелләр бар. Шушы кызыклы мизгелләрне күрәсегез килсә, Рафил, үзебез дә көтәбез. Менә 31 декабрьне шуның эченә көтеп утырабыз, менә шу мюзикл өчен генә. Карыйсы килә. Карыйсы килә, безнең дә карыйсы килә. Мөхтәрәм тамашачылар, бергәләп карыйбыз яңа ел төнендә мюзиклны. Барабыз алга, сулдан уңга 6-нчы сан 5 хәрефтән торган сүз. Пар, иш, җеп. Тагын бер сүзе бар. Менә пар. Мин синең парың, ул синең парың. Иш диләр. Менә бу минем ишем диләр. Шулай бит. Бу минем парым диләр. Тагын бер татарча бик матур сүзе бар аның Илназ. Юк, килмәй икән. Әйтеп кара. Африсун ибәкшин мәле. Юк. Әйтеп кара. Теге хәләл җефетен сыманрак ипәк. Ул сыманрак түгел. Җефет? Җавабы дөрес. Мин уйлаганым җефеттем дип әйтергә кирәктер. Шуңа сөйлеш бетмидер дип уйладым. Җавабы дөрес. Бал сезнеке. Хәләл җефет диләр чынында, менә әлегрәк ул аерым җефет буларак кына кулланылган. Белмәсәгез белеп калыгыз. Мөхтәрәм уенчылар, хөрмәтле тамашачылар, менә шу шурында бераз гына тукталыш ясыйк. Без бик кызуланып сөйләшәбез, башваткычның яртысын чишеп тә бетергәнбез. Шуңа күрә әлегә кайсы уенчы күпме бал җыйды икән, игълан итеп алыйк әле. 2 бал иясе Лейна. 0 түгел. Әлегә 4 бал иясе Илназ Бах. Һәм 5 бал белән Алсу Фарахшина. Уенебез алга таба дәвам итәбез, чираттагы сорау. Өстән аска 8-нче сан 6 хәреф. Техниканың бер детале.
Илназ. Кардан. Жауап дұрыс, кардан. Кардан дегеннен мен дос болайынды. Біз аның машинасына батылған болайынды. Шунан мына шушы детальны алып, кардан деген детальны меңа қазанда. Мен қызартынан кетем бетінде. Менің вообще мәшақатларым башқа түрлі. Сеңа кардан керек мені? Мен ненде кардан, менің өзімнің кардан. Шуңа көрі, мен енді тегейінде менің дос айтып жіберейінде, Илназды меңа кардан алып қайтырсың әлде, мына шундайрақ әзіреккен аның қызық маметлар бар. Анда енді ол меңа сұрау берген шақларда да біз әлі аның білән шунда иткелешіп нетеп алабыз, шунда айбет қызық маметлар бар. Міне әйтіп бітіресі келе. Ләкин әйтіп бітірге ярамай. Күз қысасын әйтіп бітірмәді. Бұлардың барысында әйтіп бітірге ярамай, чүнки тамашашылар қызықсынып қорасынлар. Мюзиклны Татарстан Яңа ғасыр телеканалында. Шираттағы сұрау Сулданонға 11-ші сан, 5 хәріфтен тұрған сөз. Синонимі керек болашақ. Бур. Илназ. Қорғаш. Альпу. Жоқ. Бур. Әйтіп бітірсің сұрауын? Сұрауы біттәнің. Урлай тұрған кіші бұр. Бур, мен бур деп аңлайын Ол бур деп аталады. Бур. Бур. Татарша. Қорақ енді сөзде мен бур деп аңладым, яза тұрған бур деп аңладым. Мәхәбәтні яратуына урлап болмайын. Нешіккіне? Мәхәббәт өзі иске нәрсе, ләкин һәр бер йөрәк аны яңарта. Тиле яшьлек ярты гомерен бирә аның хисе белән янарга. Янган яшьлек, үткән мәхәббәтләр, алар мәңге миндә терелмәс. Күзләрем дә хәзер сиңа. Нәрсә Сания? Нәрсә син? Син аның янында йөреләме менә? Ачуландырдың син мине. Менә күрдең көннәшәләр уже көннәшә. Монда инде образда бу һаманда көнчелек хисләрен югалтмаган. Алсы бик рәхмәт. Менә матур иттереп, йомгаклап җибәрдең шушы әйткән сүзебездә мәхәббәт темасын. Алга таба дәвам итәбез. Мин игълан иткән авыр сорауга килеп җиттек сезнең белән. Авыр сорауга җавап тапкан уенчы 2 балл иясе булачак дип игълан иткән идем. Шуңа күрә Сулданонга 18-нче сан, 5 хәрефтән торган сүз булачак. Ничек әйтәләр? Әкиятнең борынгы бабасы. Башваткыч уенының тагын бер максаты, менә шушы кулланылышта төшеп калган, без оныткан сүзләрне яңадан яңарту. Илназ, әллә вариант бармы? Әвәлге? Юк. Монда бер сүз белән генә атала бу. Табышмакны да шушы сүз белән әйтеп йөрткәннәр. Тылсымлы әкият дип атала ул. Әкиятне әйткәндә, сөйли башлаганда әйтәләр бит. Тәгәри ки. Илназ. Йомгагым. Йомгагым диләр. Алсы нәрсәдер әйтергә тели төймәгә баса. Борын заманда дип башына бит инде. Шулай. Хикәя. Юк. Бу хикәя безнең көн күрештә. Шулай. Мин юкка гына ярдәмгә килмәдем сезгә, тәгәри китте. Йомгагым. Менә шул сүзгә нык ошаган ул, алсы әйтеп кара. Тута. Илназ. Йомак. Җавабы дөрес, Илназ бахи кыба. Йомак әйтәм дип әйткәннәрен бәлки ишеткәнегез юктыр. Менә шулай дип сөйләшкәннәр. Кыймагын күбрәк ишеткән бармы? Йомагына караганда кыймага күбрәк ишетелә, чынында шулай. Әкиятнең борынгы бабасы дигәннән барыбыз да әкиятләргә шуна шулай бит. Инде санаулы көннәрдән безнең инде кыш бабай килеп җитәчәк, Алла бирсә. Илназ, менә инде бу сорауга син җавапны белеп 2 балга да ия булдың. Әллә шул шатлыктан мен әйтәм, шул бәйрәм җитү шатлыгыннан, 2 бал иясе булу шатлыгыннан берәр нәрсә җырлап кына бирәсеңме? Бер сүзсез. Тамашачылар әлбәттә көтә. Рәхим мәйданыбызга. Барышылык дуслар бергәләп, яңа ел килгән безгә. Әнә күпме кунак килгән, әйләнә тирә безгә. Яңа ел бәхетле ел, буласын без беләбез. Шуңа күрә бергәләшеп, яңа елга керәбез. Яңа ел бәхетле ел, буласын без беләбез. Шуңа күрә бергәләшеп, яңа елга керәбез. Йолдызлар төшеп кушылган,
чыршыда утларга. Кыш бабай белән картызы килгән безне котларга. Яңа ел бәхетле ел буласын без беләбез. Шуңа күрә бергәләшеп яңа елга керәбез. Рәхмәт сиңа да изге ел, матур ел булдың бит син. Синнән алган бәхет шатлык гомер буена җитсен. Яңа ел бәхетле ел буласын без беләбез. Шуңа күрә бергәләшеп яңа елга керәбез. Яңа ел бәхетле ел буласын без беләбез. Шуңа күрә бергәләшеп яңа елга керәбез. Шуңа күрә бергәләшеп яңа елга керәбез. Яңа елга керәбез. Илназбақтан яңа ел жыры. Әлбәттә, біз дә үзенә бер балны тапшырыйк, Илназбақ, бер бал синеке. Ой, рәхмәт, рәхмәт. Алға барабыз үстән асқа 13-нче сан, 4 хәрефтән торган сүз. Салымның игезәге бары. Салым. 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 Асо? Салым аброк. Ярым. Сіз дөрес юнәлешкә китмәдегез. Салым бар, налог. Ул түгел. Менә шуңа әйтәдем. Ул юнәлеш түгел. Ул юнәлеш түгел. Салымның игезәге, алар менә гел бергә йөри. Бу салым үзе генә йөрми. Салым. Алар парлы сүз. Кунакны нәрсәсенә карап каршы алалар? Киеменә карап. Кием. Кием салым, кием салым. Салым. Җавабын салсы бер бал. 2022 ел, юлбарыс елы. Нинди киемнәргә үстенлек бирәсез шәхсән яңа елны каршы алганда? Менә бит. Мин пошый. Менә шушылай ярагаймы? Мин чыршы. Мин кармалайы. Без команда. Нинди? Әгәр дә без кирәк булсак, чакырыгыз, біз киләбез. Нинди образда булсагыз да, нинди киемдә булсагыз да, гомумән яңа елларны матур итеп каршыларга насыйп булсын инде. Шулай, рәхмәт, рәхмәт. Тынычлык кирәк, яңа тынычлык. елларда матур итеп тагын да күрешеп яшик, иң мөһиме шул. Алга барабыз, сулдан уңга 17-нче сан, 3 хәреф. Уйнавына күрә. Беләм бит мин бу сүзне искә генә төшә. Сесенә күрә кычкырмалы, мин аңлашыра калдым. Алсу инде шул арада төймәгә басып та куйды. Яны басманы белмәгәч. Беләм мин. Әйе. Уйнавына күрә җыры түгелме? Юк. Кадайна? Бию. Бию. Ай, молодец, молодец. Жырлый белә икән инде ул артист, бии дә белә. Менә монда да бит әле җырлап торабыз, шул арада кызлар биеп тора. Кызлар җырлаганда Илназ үзе биеп тора, кызларны биетеп тора. Гомумән җырлап яшик, биеп яшик. Һәр даим җыр күңелле, моңлы халык булып яшик дип әйтик әле. Яңа елларга да җырлап керергә насыйп булсын. Солдан уңга 12-нче сан, 5 хәрефтән торган сүз, мәкаль әйтемдә төшеп калган сүзне табарга кирәк булыр. Йыртык сүтектән көләр. Менә бу икесеннән дә әйтеп тә бетермәгән бит әле. Менә бу икесеннән дә көләр ди. Алсу төймәгә бастыгыз сез. 1, 2, 3. Йыртык. Әзер булабыз, тагын бер тапкыр укыйм, төймәгә басырга әзер торыгыз. Йыртык сүтектән көләр,
Менә бу икесеннән дә көләрди. Жүләр. Юк. Йыртык сүтектән көлгән, менә бу йыртыктан да сүтектән дә көлгән. Йыртык бар, оек баш менә йыртылган дибез, сүтелгән дибез, оек башны шулай ук тагын нишләгән дибез. Нәрсә килеп чыгарган мөмкин оек башта? Тишек. Әлбәттә. Тишек әлбәттә. Җавап бирәсез, аз бал сезнеке. Кеше көлгәнгә карамаска кирәк. Ничек булса да, мюзиклда да әлбәттә бу тема ачык шагыла дип әйтер идем мин. Ләйлә инде максатына ирешүдә көлүләргә дучар булса да, барыбер да үз максатына ирешә. Булып чыгармы юкмы инде аны? Булып чыгармы. Аның анда ул ялганлап жүргән ниләре, теге сюжетта менә теге әйтегәндә ушушында бит менә аның барасы килә. Шушы яңа ел киченә. Аны кертмиләр. Анда мин бит аны артыннан күзәтеп йөрим, карап йөрим бит инде. Анда монда аңа да ярдәм итәргә дип тырышып та йөргән шикеллерәк тә шунда. Аңа һаман гел аркылы кияләр. О, киемең анда биюең тегесе, монсы һаман гел аяк Аннан соң ул төрле хәйләләр уйлап таба да, теге конкурсатларны килгән конкурсатларны менә әйтеп бетермим. Бер җиргә нитеп ата, шуларны шуннан шулай әйткәннән соң менә аны Шулай карарсыз. Менә шулар шулай әйткәннән соң ул үзенең нәтиҗәсенә ирешә дип әйтер менә. Менә Ләйләнең, Лейнаның шуларны шулай итеп, нитеп, шулай итеп беттергәннәрен күрәсегез килсә, 31 декабрь яңа ел төнендә каналында бу мюзиклны бергәләп карыйбыз. Алла үсә. Барабыз алга өстән аска 9-нчы сан 6 хәреф. Бер сүз белән генә ничек атыйбыз? Сөюче, яратучы, Илназ. Гашыйк дип атыйбыз. Җавап бирегез. Бу хисне гомумән кичермәгән кеше бар микән? Мәхәббәтсез кешедер ул бу әйберне кичермәгән. Менә шулайдыр ие. Юк, аның бит ни обязательно мәхәббәт дигән әйбер бит ул төшенчә төрле булыр. Төрле булыр һәм. Туган якка, әти-әнигә, сөйгән ярларга, кызларга, шулай бит туган тумачаларга. Менә шулай да. Ниндидер техникага. Менә шулай да монда гыйшык. Шәхсән үзегезнең мәхәббәт тарихы турында сөйләшергә әле гаиләгез турында. Илназ. Мин үзем теге гыйшык була торганнан кеше. Гыйшык. Все отлично, тәртип. Менә 3 малай бит инде, күбесе беләләр инде, белмәгәннәр өчен әйтеп куям инде 3 малай. Менә шулай зарыгып яңа елны көтәбез инде. Хатлар яздык, бергәләшеп. Кыш бабайга хатлары, елда хат язабыз, елда шамыйлар инде, но елда язалар үзләр. Ну, ул әле алар гына түгел, ул ничектер барбер үзебездә дә менә теге кеше Адам баласын туган көнне җитә бит. Ниндидер бар мөгъҗиза көтә шикелле. Менә бүген нәрсәдер булыр шикелле дип көтеп йөри. Яңа елда да шул инде любой адам баласы нәрсәдә булса. Мин инде шуны теләрим, 12дә теге байлыкта фәлән да андый әйберләр инде ул теге эшләп та алып бетереп була торгандыр. Тынычлык менә шу теге дөнья вазгыятьләре тынычланып бетеп, күбрәк күрешеп, күбрәк концертлар, күбрәк шуны тамашаларда очрашып, менә халык белән ничек илгәрәк контактта булдык. Менә шунсы хәзер инде аеруча сагындырам шул әйберләр. Гаиләгә килгәндә инде Аллаһка шөкер барыбыз да сау сәламәт укыйбыз. Улы малай инде бик күп кенә конкурсларда катнашып, менә гармоннарда уйнап, җиңүләр яулады. Уртанчы малай шулай ук инде гармонга уйнарга укырга керде. Әле әзмәз генә пипәләрен маташтыра шунда. Өченче малай инде әле пока балалар бакчасына йөри. Ул бик рәсем ясарга ярата инде. Менә әле бу фильмда, бу мюзиклда минем гаилә белән бәйле булган шулай бер әйбер бар булачак, шуңа күрә ансында күзәтеп барыгыз. Ансында күрсез, Алла теләсә. Яхшы. Алсу, синең инде гаиләң? Гаилә. Бала бар, кыз, Раяна, 4 яшь. 7 елга якын бит инде гаилә корып яшибез. Ул минем элекеге дустым иде, чынлап кына әйткәндә, теге рәхәтләндереп теге сөйләшеп йөри торган кеше иде, просто булай дуслар чагына. Мин аларга бөтен егетләрне сөйлидем, ул миңа кызларын утырып сөйлиде, шуңа күрә инде әллә нәрсә. Менә карашы, улар сөйләшеп бетергәннәр. Аннан сөйләшеп бетердек тә без, тегесен дә, бунысын да алып аттык та, икәү булырга уйладык менә. Менә бик җиңел, теге беренче вакытларда әзрәк авырак инде, без барбер мин ничектер иҗат кешесе, ул инде икенче башка өлкәдә эшли торган
кеше һәм аларга азрак башта теге ничектер авыррак иде инде кабул итәргә шушы профессияны. Хатын-кыз буларак та бит инде хатын-кыз концертларга чыгып китә. Инде концертта тыңлый кайта инде хатын-кыз. Инде ул корпоративларда җырлап йөргән. Как обычно инде, как обычно. Менә син аңлыйсың аны, менә син аңлыйсың. Менә башка профессия кеше аны аңлап бетерми. Но Аллага шөкер, без моның күндердем. Хәзер кайчан инде эшкә китәсең дип кенә сорый. Син бошлыйсыңмы юкмы дип кенә. Эшкә генә җибәреп торасың. Яхшы, яңа елны кая каршылыйсыз гаилә? Менә яңа елны яй дуслар белән, яй гаилә белән өйдә авылда, әниләр белән дип уйлап торабыз. Мәлмәт районы авылында. Кемдер мине карый, барсына кайда сәлам. Сәлам, ел хавайда көтегез яңа ел каршыларга. Алсулар. Яхшы, Лейна, синең минем сөйгән ярларым да юк, балаларым да юк, мине планнар, синең планнар яңа елга. Мин дуслар белән утырам да инде, яңа елны каршылыймда. Китәм йокларга. Ярар, иң мөһиме 2022 елны тулайым йоклап уздырмайны. Син ничек каршыласаң да, иң мөһиме яңа еллар, яңа уңышлар, матур мезгилләр генә алып килсен. Сәламнар. Алга барабыз сулдан уңга 21 сан 7 хәреф. Авыл хуҗалыгы машинасы Илназ. Трактор. Трактор әлбәттә. Җавап бирегез. Үзем әйтеп тә бетермәдем бит әле ничек басасың. Юк бит инде машина дигәнчә пауза ясаган иде. Алга барабыз өстән аска 20 сан 5 хәреф. Бу элек булган атлы трамвай. Лейна? Конка. Конка дип йөртелгән ул. Җавап бирегез. Җавапны белгән шатлыктан синдә бер иҗади номер. Әйдә җырланы, җырланы. Тамашачылар күтәрәһең. Бу җыр мюзикл өчен язылган җыр. Шуңа күрә мин аны беренче тапкыр эксклюзивны сезнең өчен җырлыйм. О, әйдә рәхим. Gözlerimiz sokmaklardan sinen gözlerin Güterimin yağmur bulup yağıp üterimin Yeşirime gözlerimde şağıla sağır Bugünme yazmışlarda da bular yolağış Sağınam yazma tütken köpük güterim
жырын тыңладық. Біргелеп мұхтарам тамашашылар, һәм әлбәттә инде башватқыш тапшыру бір балны хишта қызғанмый. Лейна, бір бал сезнеке. Алға барабыз үстән асқа 14-нче сан, 4 хәрефтән торган сүз. Мәкалә әйтәм, андагы төшеп калган сүзне табарга кирәк булачак. Ат булса, иярен алсаң аунасын. Ә менә шушы булса, башын куйгач йокласын. Ишәк түгелме? Юкалсы бу очракта. Баламы? Ничек әйтик, тормышта бала инде. Тормышта алар гомергә бала булып кала инде. Тормышта. Ир затыннан тагын бер сүз белән атап йөртәләр. Егет, Бер бал инде, сезгә җавап. Рәхмәт. Сулдан онга 19-нчы сан 5 хәрефтән торган сүз булыр ул. Нәхи Сәнбәтнең татар халык мәкалләре сүзлегендә бер кызыклы чагыштыруга без тап булдык. Әлеге сүзләр язучы Гайнан Әмиридән. Тыңлагыз. Ат кебек инде ул егетләр. Сугып алсаң шыгымчылый, сыйпап алсаң йөри, сөйеп алсаң юрта, үбеп алсаң шабып китә. Кем турында сүз бара? Хайванмы бу? Хайваннар затыннан түгел инде әлбәттә. Гаиләгә якынрак киләбез. Хатын. Бер бал җавап дөрес. Башватқычның бар сорауларында җавап табылды. Һәм инде әлбәттә кайсы уенчы күпме балга ия булды икән, тыңлап китегез әле. 5 бал иясе Лейна! Молодец! Бүгенге уенда 8 бал иясе Алсу Фаракшина! Молодец! Һәм инде уеныбызның җиңүчесе 12 бал иясе Илназ Бар! Ой, рәхмәт! Уенның иң рәхәт мизгелләренә килеп җиттек. Валлаһи бер газим шәхсәр үземә бик тә ошый бу мизгеле, ул да булса бүләк тапшыру мизгелләре. Шуңа күрә сезне бүләк кичтә сәнә чакырып алам. Лейна Рәхимит. Чәйнек кирәк миңа, чәйнек әйтсен. Әйдә тырышып карыйк, кайсына чәйнек. Әйдә. Шарыбыз менеп китте. Всё, елмай түгел. Пожалуйста. Чәйнек. Кызлар өчен бигрәк тә артистлар өчен бик урынлы, бик кирәкле җиһаз. Концерт костюмнарыңны үтүкләгән чагында шушы башваткыч уенын гел искә алып торсың җәме. Ярар, рәхмәт сезгә. Эй, котлыйбыз үзеңне. Алкышлар белән тапшырыгыз. Рәхмәт. Кадерле минем тыңлаучылар, тамашачыларым, сезгә бик зур рәхмәт мине тыңлаган өчен. Шуңа күрә мин бүген монда. Менә бу үтүкне бирделәр миңа. Сез мине тыңлаган өчен. Әтиянимә зур сәлам, матропаларга зур сәлам. Купмара. Алсу, менә бу яшел шарны инде мин сине тапшырам. Әйе, бераз гына күлмәк төсенә туры китергә тырыштык инде. Әйдә, Рәхимит әле. Сезгә дигән бүләк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Яңа елга шәп бүләк. Әйдә, хәерле сәгатьтә. Әйдә. Шарыбыз менеп китте. Елмай бит булдыс. 4-нче сан. Татарстан Яңа гасыр радио компаниясыннан һәм башваткыч тапшыруыннан бүләкне кабул итеп алары. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, сезне якынлашып килүче яңа ел белән чын күңелдән котлыйм. Исән-сау булыгыз, үзегезне саклагыз һәм инде мине караучы, мине яратып караучы тыңлаучылар, үземнең авылдашларыма да шулай Илхавой авылына да әтиәнләргә кайнар сәламне җиткерәм. Илнос, Рәхимит янашыма киләле уенның җиңүчесе буларак шарлар аттырып тормыйбыз инде. Менә шушы махсус әзерләнгән бүләкне сине кулларга тапшырабыз. Башваткыч уенының бүгенге җиңүчесе Илназ Бах. Бик зур рәхмәт. Башваткыч уенының кагыйдәләре буенча җиңүчегә
Хәзер инде сиңа супер уен тәкъдим итәчәкмен мин. Казакланып әйтеп торма, уйнамыйм мин. Уйнамыйм. Шулай. Юк, уйнамыйм. Вакытым да юк аңа, кайтырга кирәк. Димәк, супер уеннан баш тартасың. Әйе, рәхмәт шушының хәтле бүләге булгач та, Алла рәхмәтләр яусын. Яхшы. Чын күңелдән Яңа Гасыр телерадио компаниясенә шушындый матур тапшыруга чакырганнар өчен рәхмәт, шушындый бүләкләр өчен рәхмәт. Шундый күңеллегенә барган уен менә инде кызганыч ахырына да якынлашты. Әлеге матур тапшыруны алып баручы якташым Рафил Җәләлиевка да бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәтләр сезгә. Илназ Бах уеныбызның җиңүчесе котлыйбыз. Мөхтәрәм тамашачылар, хөрмәтле уенчылар, бүген башваткыч тапшыруда Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясе тарафыннан төшерелгән мюзиклда катнашкан артистларыбыз булды. Бу музыкаль, театраль тамаша, менә ул бәхет дип атала. Әлбәттә инде бу тамашаны яңа ел төнендә ТНВ каналыннан һәм ТНВ Планета каналыннан карарга онытмыйбыз. Һәм инде шуны гына әйтәсе килә, яңа, матур, кызыклы тапшырулар, кызыклы фильмнар, сериаллар төшерелеп торсын. Ә сезгә бу сериалларда, бу тапшыруларда катнашырга насыйп булсын. Һәм инде әлбәттә сезне без кабаттан башваткыч уенында киләсе очрашуларга кадәр дип көтеп, саубуллашып калабыз. Исән сау булыгыз.